Исәннәрнең кадерен бел, үлгәннәрнең каберен бел диләр татар халкында. Бакыйлыкка күчкәннәрнең рухларын гына түгел, күмелгән урыннарында искә алу бик мөһим. Бүген зиярат итү кагыйдәләрен беләләрме? Эфирда таянының тас тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, иңлек кагыйдәләр белән таныштырып үтик. Алда яңгыраган фикергә мөнәсәбәтне төймәләр аша белдерә аласыз. Кызыл килешмә билгесе, яшел килешү һәм ак нейтралитет билгесе. Менә элеккеге һәм хәзерге зиярат кылу аермаларын ачыклыйсы иде. Айдар әфәнде, менә үзгәрешләр бармы һәм элегрәк ничек булган ул һәм хәзер ничегрәк? Мусульман кешесе инде ул зиярат кылу традициясын белә, инде электән үк килә. Бу традиция татарлар да инде һәрвакыт зиярат кылганнар, килеп, зиратларга килеп, үлемне искә төшергәннәр, әби бабаларын борлаганнар, хәтерләрен яңартканнар. Зиярат кылу инде ул зиратка йөрү, зиратка килү дигәнне аңлата. Электә шулай ук зиярат кылалар иде, хәзер дә инде аның шул хәтле аерма юк. Элеккечә дәвам ителә. Зиратка кергәндә инде ассаламу алейкум дип, рухларга сәлам бирәләр, дугасы бар аның, үзенең шул дуганы кылалар, һәм инде үзенең туганнары, әби бабалары каберләренә янына барып дуга кылалар, аларның ташларын чистарталар, каберен чистарталар, шүпләрен алалар, һәм инде шунда үзләренең хәтерләрен яңартып, инде әби бабаларына ниндидер бер хөрмәт күрсәтәләр. Шуннан да, менә бу Ильясадар килешәсездер, дини яктан калыпка салынган һәм күпләр нәкъ менә әлеге калыпларга һәм кагыйдәләргә инде мөрәҗәгать итеп эшли торган күренеш бит инде бу. Һәм кешеләр шулай ук инде бакылыкка күчеп, соңгы юлга кешеләрне озатканда да нәкъ менә әлеге кагыйдәләрне һәм электән калган шул ук без әле традицияләр һәм гореф-гадәтләр турында сөйләшәбез. Менә бу үзенчәлекләр сакланамы чыннан да елдан ел һәм гасырдан гасырга? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Әлбәттә, шуны әйтәсе килә. Менә инде Айдар әфәнде әйтеп китте күпчелеген. Ләкин дә һәрберебез үзенең якын кешесен хөрмәтләп, аны урнаштырганнан соң, анага ихтирамны башкача булмый, фақат дуга белән генә алып барырга теләге бар. Инде менә зиярат кылган вакытыбызда да аның бүгенге көндә инде елдан ел анага игътибар арта бара. Аның әдәпләре буенча китаплар, матбугатта чыга бара. Шул ук вакытта менә без үзебезнең ислам динен кабул итән 1000 ел исемендәге мәдрәсә инде 1998 елдан бирле татар бистәсендәге безнең яңа бистәдәге татар зиратында менә шушындый әйберләрне оештыруда, шул ук вакытта экскурсия түгел, менә зиярат кылу тәртибенең күренешләре буенча инде шундый басмада чыгардык. Ни өчен дигәндә, каберстанга кергәчтән аның тәртип кеше икенче дөньяга. Әле үз вакытында Миркасим ага Усманов әйткән иде шундый сүзләрне, ул зират шундый урын, дөньялыктан бакыйга күчкәнгә адам баласына бер бәя бирә торган урын. Кергәчтән анда икенче фикерләр белән чыгарга тиеш. Әлбәттә, якын кешесенең зияратын кылганда ул аның башта зиратны чистартырга да кирәк, карарга да кирәк. Аның кабер ташларын да үз вакытында куя белергә кирәк. Аннан соң кемнең нинди булган әти-әнисенә хөрмәте шул кабергә карап та күрергә була. Менә шушындый эшләрне без һәр вакытта дәвам итәргә тырышабыз инде. Альберт әфәнде, менә татар халкына гына хас инде үзенчәлекләр бармы шул зиратларда, кабер ташларын урнаштыруда? Менә бер генә момент әйтәм берсен. Беренчедән безнең борынгы төркиләр, шуларның арасында инде безнең ата-бабалар, татарлар да борынгы, без инде Кыпчак заманынан күбрәк инде ул тарала. Элек үзләренең батырларына антропоморф формада ташлар куйганнар. Büyük kişilerge. Şunun bu indi İslam'ını kabul etkeç, bu ekrinep kabir taşı formasına ilerine. O kabir taşları indi bizden kübrek indi Altın Orda çüründe tarala, Kazan Xanlığı, başka bizden xanlıklarda, o Kırım'da da var, o Sibir'de bir küp tügül, Ural'da var, Başkırstan'ın teritoriyasını hazırki Tatarstan, hem bizden yakın Penza ülkelerinde, şul yaklarda, Saratov yaklarında o kabir taşları saklangan. Mene o bizden Tatar halkının bir yaktan ruhi baylığı, ikinci yaktan maddi baylığı. Bizning ул сәнгать дип әйтергә була. Чөнки анда матур итеп язмалар, рәсемнәр, чәчәкләр, ул безнең милли традициянең бер зур байлыгы. Ислам динен Төньяк Евразиядә безнең татарлар тараткан. Менә шул ташларны караганда кайда безнең татар бар? Ул элекке традиция менә борынгы Алтын Орда чорында бер Болгар Алтын Орда чорында Казан ханлыгы, шуннан Казан һәм башка татар дәүләтләрен басып алгач, ул ташларның сыйфаты бераз начаррак була башлый. Алар кичкенә ташлар куй. Менә
һәр регионны өйрәнгәндә Татарстанның һәм татар дөньясының ташларга күреп була нинди осталар булган, һәр кешегә моны куймаганнар. Уртак яклары бармы? Менә аларны берләштерә торган, менә нидер үзенчәлекләр, нәкъ менә татар ташларына. Беренчедән бу ташларда язмаларны караганда, рәсемнәрен генә әйтмим, тамгалары да барында. Анда күренеп тора ислам диненең Кораннан алынган сүзләр, бик матур сүзләр, Аллага багышланган, һәр кешенең исеме бирелгән, качан, кайда туган. Менә мин, мәсәлән, алып китим Курган өлкәсендә Звериноголовка дигән авылда 100дән артык кабер ташын карап чыктым. Ул, беләсезме, анда ул ташның 2 метрдан биек, 24 юл белән язылган гарәпчә, ул кыйммәтле ташларны. Татарстанның җирләрен әйтеп тормыйм инде. Монда тау ягын караганда, анда Апас яклары, Тәтеш якларын, Казан артын, Башкортстан һәм Татарстанның, Көнчыгыш Татарстан бераз үзенчәлекләре бар, спецификасы да. Бер җирдә күбрәк тамгалар, икенче җирдә язмалар. Язады фәдәгәләр сүз бирик әле менә бу уңайда. Бар, мәсәлән, Түбән Новгород өлкәсендә йөргәндә без аны күрдек. Бездә, мәсәлән, таш куялар, анда баш казык куялар. Агачтан ясалган казык, аны баш казык дип әйтәләр. Әлбәттә, күпмедер вакыт узгач, анысын ташын да куяр, ләкин аларда традиция, гореф-гадәт шундый. Һәм тагын бер әйбергә игътибар иттем. Мәсәлән, Балахна шәһәрендә бер нидә катнаштым, бер кешене күмгәндә, анда кымлы җир, кым гына. Шуңа күрә ләхет ясамыйлар. Ләхет юк, шул агач бер ящикка салып, шулай күмәләр шул киреш. Шуңа күрә аерымлыклар бар, һәм гомуми ниләрдә бар, ләкин гомумән теге бер төрле дип әйтә булмый инде. Һәр бер төбәктә үзенчәлекләр бар. Һәм Альберт әфәнде әйтеп киткән, монда әле өстәрәк кирәктер тарихи үзенчәлекләрне дә һәм тарихи мирасны да кайбер менә шул ук инде әгәр дә архив документлар юк икән, яисә инде күрсәткечләр нәкъ менә кабер ташлары буенча өйрәнгәннәр түгелме соң? Элегрәк тә һәм хәзер дә ничегрәк бара әлеге эш? Әлбәттә, кабер ташлары алар бик зур мәгълүмат чыганагы. Гомумән менә хәзерге вакытта без аны өйрәнә башладык. Аны моңа кадәр беркем дә игътибар итмәгән. Әлбәттә, анда галимнәр бар иде, Харун Юсуповлар һәм башка зур галимнәребез, ләкин аны ышанычлы чыганак буларак хәзерге вакытта менә хәзерге галимнәр аны өйрәнә башладылар. Чөнки анда бик күп мәгълүмат, ул ни генә түгел, әйтик, фәлән кешенең әйтик биографиясына түгел, анда өстәмә мәгълүматлар, ул әдәбиятка да кадер иткән васыятнамәләр һәм башка үзекләр, фикерләр. Менә Биектауда йөргәндә без шундый нәрсә күрдек. 20нче гасыр башы ташы ни дип язылып куйган. Бу кеше Казанда булганда трамвай снарягы тапталып вафат булган дигән мәгълүмат. Демәк, без трамвай мәсьәләсен хәл итә алабыз инде. Әйтик, анда 1904-5 елда Казанда трамвай йөргән, бу кешеләр шулай Казанга йөргән булганнар һәм башка шундый нәтиҗә ясарга була. Менә моннан тагын бер сорау туа, ни дәрәҗәдә, Ильяс хәзрәт, сезгәдер инде бу сорау, менә шундыйрак мәгълүматларны язу, анда кемнәрдер шигырьләр яза, мәсәлән, анда соңгы бүләк булсын бу сиңа бу таш дип язулар, менә бу ни дәрәҗәдә дини яктан дөрес әле анда андый мәгълүматны җиткерү? Әлбәттә, менә тагын бер мәгълүматны әйтәсе килә. Айдар әфәнде тарафыннан чыгарылган китап менә шушы татар зиратындагы безнең күп кенә шәхесләрнең шунда мәгълүматны, хәтта Шиһабетдин Мәрҗәнинең кабереннән башлап күп кенә мәгълүматлар бирә. Анда әлбәттә күбрәк инде дини яктан алганда аятлар, шул ук дугалар, теләкләр бөтенесе бирелә. Инде менә кабер ташларына килгәндә шуны да мин айруча әйтәсе килә. Әле менә узган ел берәү миңа шалтырата, ул әйтә, инде менә су кырыеннан ди борынгы кабер ташын таптым ди. Шул ук вакытта ташларның югала барганнарына карыйсың мәгълүмат. Менә без инде узган елны инде Айдар әфәнде белән үзебезнең мәчетнең имамы булган Шаһи Әхмәт хәзрәтнең каберен эзләп таптык. Ул инде 19нчы гасырның уртасында ул ташланды хәлдә таралып ята инде. Ләкин дә аның эчтәлегенә игътибар итсәң, шундый мөгъҗизалы сүзләр белән инде ул алынган, шул дугалар белән, теләкләр белән бирелгән инде. Менә бу ташларны саклау турында. Күпмедер еллар үткәчтән кемнәрнеңдер туганнары өзелеп китә. Менә шушынарга игътибар итү безгә җитми. Ахыргы елларны без инде зиратта йөргәндә күп кенә шундый ниләргә килеп тап булабыз. Карыйсың, таш шуның хәллек матур сакланганнары бар,
шундый әсәрле итеп, аны эчтәлекле итеп, кирәкле итеп эшләнгән остазлар булган үз вакытында. Һәм сыйфатлы итеп ясаганнар бит әле. Кызганычка каршы, менә шулар хәзер уала бара, югала бара. Киләчәктә бу мәсьәләдә без инде ничек кенә булмасын, шул кабер ташларын биришләр үзгәртеп куеп, яңаны куеп, аны кайдыр чыгарып куялар икән. Ләкин дә борынгы ташларны безгә саклау өчен ниндидер бер музей да кирәк. Аны шул ук зират янында да оештырырга була. Менә шушындый мирасны безгә саклау үстебездә, һәрберебезнең үстебездә дип мин аны саныйм мен. Альберт әфәнде, менә әгәр дә без бу ташлар турында тагын инде сүзне дәвам иттерәбез икән, сезнең ниндирәк үзенчәлекләргә һәм чыннан да гаҗәпләндергән күренешләргә тап булган Ильяс булды? әфәнде әйткән сүзләрне мин әйтеп бетерәсем килә, чөнки беләсезме, безнең менә юкка чыккан авыллар бар, потом су астында калган авыллар бар. Безнең бит зияратта күп, беренчедән менә тарихтан караган бу ташлар җир астына китеп бараларның, башы гына күренеп тора кайсыларның. Бу бер нәрсә. Менә Кайым Насиринең авылында, Яшел үзәндә караганда, күп ташлар бетеп аска җиргә киткәннәр. Ул икенчедән Совет чорында һәм патша турында да элек ташларны ташып, йорт төзегәннәр. Башка милләт кешеләре күбрәк. Чиркәү төзелгәннәр. Бу да бер икенче нәрсә. Шуны менә бу элекке ташларны саклап, һәрберсен фото алып, чистартып, менә зияратларда мин менә Ютаз районында йөргәндә китапта чыгардык без Ютаз районында. Кабер Җәмил абый Мөхәммәтшин белән бергә, Марсел абый бик күп ярдәм итте безгә. Без карап чыкканда, шул менә зияратны менә бу чистарту турында Мир Касым абыйның сүзендә искә алдылар. Зиярат чиста булса, аның энергетикасы, менә ташны йөргәндә энергетика башка. Пычрак зияратта энергетика юк. Biz менә ул татарның бер сыйфатын күрсәтә. Зияратлар чиста булырга тиеш. Без инде күп агачлар утырта, ул дөрес түгелдер. Ләкин ташлар шуларның аркасы югалып бара. Менә бу ташны саклау, аларның тарихка китаплар, менә Айдар әфәнде һәм тарих институтта һәм башка Ялида эшләүче җегетләр, алар бик күп эшне алып баралар. Элек Марсел абый, шуннан соң безнең Гарын Юсупов күп эшләгән китаплар, әле күп яңадан китап чыгарга кирәк. Менә Айдар әфәндене нигә мин яшь кенә галим буларак, аны әйтәм, Күкмар районы конкретно эшләрне алып баралар. Мин ул шул ук юны безнең Җәмил абый белән без йөреп чыктык. Әле без күп районнарда әле ул эшне эшләп бетмәгәнбез, чөнки без менә сөйлибез Башкортстан дип, Башкортстанда да бит татар ташлары бар. Менә милләтне караганда һәм шәҗәрәне төзегән, менә башкортлар әйтә, бу башкорт авылы дип. Зияратның каберендә караганда, анда гарәпчә һәм татарча башкорт сүзләре юк. Шуның өчен милләтен дә әйтеп була. Икенчедән, шәҗәрәне төзегәндә монда кирәк кабер ташны карарга, архив материалларын һәм нинди язмалар калган бабалардан. Менә бу шәҗәрә төзегәндә, музей төзегәндә бик файда материал китерә. Менә зираттан инде кагыйдәләр үтәлергә тиеш. Бу хакта рекламадан соң. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында таяну нуктасы тапшыру һәм безгә рекламадан соң әле Али Рамазанов та килеп кушылды. Сәламлибез сезне. Менә беренче өлештә сөйләшә башлаган идек инде. Татар ташлары турында, татар зиратлары турында. Менә сезнең фикерегезчә, ниндирәк сыйфатлар хас икән менә безнең милләткә дип әйтик, безнең дин вәкилләренә, мөселманнарга? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Бу мәсьәлә турында сөйләшкәндә, татарларга хас булган гадәтләр турында әйткәндә инде, башка илләрдә булган хәлләр турында, андагы сыйфатлар турында, андагы күмү гадәтләре турында әйтмичә булмый инде. Махсус әйберләрне әйтер өчен. Әйтик, кайбер илләрдә әйтик, Египет кебек махсус бер бина төзелә, комлы җир булганга күрә. Шул бина инде бина астында, җир астында күмелә һәм бинасы кала. Һәм ул инде гаиләгә, һәр гаиләгә махсус булган шундый әйтик кабер була. Анда 4 кешелекме, артыгракмы кешеләр. Һәм була әле башка төрле эшләү, әйтик аска төшәләрдә, полка уставында, шунда кешеләрне яткызып әйтик, анда калдыралар. Анда да була торган нәрсә. Безнең илебездә гомумән әйткәндә гадәтләр бик теге айырыла торган дип әйтеп булмый. Уртача бер төрлерәк һәр регионда әйтик шулай ук үтә. Иң мөһиме бу очракта элеккеннән сакланып калган гадәтләрне дә нәкъ менә куллану бит әле, һәм без кабер ташлары турында сөйләшә башлаган идек. Менә Азат әфәнде, ничегрәк саклап калырга икән аларны? Шуннан да монда әйтләр сыйфатлылары аны сакланып кала дип. Ләкин монда бит әле кешеләр дә үз өлешен кертергә тиештер бу юнәлеш буенча. Дөрес, дөрес әйткәндә проблема да бар.
Менә без 1 ел элек Биектау районында йөрдек. Йөреп чыкты бөтен иске зиратларны. Бер проблема бар. Иске зиратлар ташландык хәлендә. Анда агач баскан, чатырман һәм башка. Ни өчен шулай? Чөнки ниндидер менә шул гырыф-гадәт буенча халык курка анда керергә. Курку хисе бар. Аны имамлар әйтсәләр дә, юк бу дөрес түгел, юк анда кермиләр, мөмкин түгел. Бу агачлар ава, ташлар ватыла. Әле без 50-60 елларда Болгар чорына сакланган ташларны эзләп таба алмадык. Чөнки алар инде юк хәзер. Алар челпәрәмә килгән. Бу шул ниләр астында, агачлар астында. Нишләргә аны, ничек аны хәл итәргә, аны җирле администрацияда хәл итми. Гомумән менә шундый нәрсә бар, ул мәсьәлә аны ничектер менә хәл итәргә кирәк. Борынгы ташлар менә шул борынгы зиратларда саклана. Һәм менә бу агачлар нишләргә, аны кая чыгарга, кая куярга, ничектер менә бу мәсьәләне хәл итәргә кирәк. Икенче мәсьәлә бар, кайбер авылларда бик аяныч хәл, бульдозер белән кирип тигезләр. Бөтен ниләрне зиратны, иске зиратларны. Шулай гына тиз генә хәл итәләр мәсьәләне. Димәк, табигать кына түгел, кешеләр үзләре дә әле. Татар авыллары турында сүз бара. Конкрет исемен әйтмим инде. Биектаудагы бер авылдагы зиратны күрдек. Менә тигезләп чыкканнар, агачлары белән бергә, ташлары белән бергә. Тип-тигез. Менә шулай хәл иткәннәр проблеманы. Менә шундый да әйбер бар. Айдар әфәнде, менә сезнеңчә ниндирәк алымнар кулланырга кирәк икән? Менә зираттан әйтте бит инде Азат әфәнде, куркалар дип. Әгәр дә менә безнең халык гарәп имлясыннан аерылмаган булса, кеше аңларлар иде, менә нәрсәләр языла ташларга. Ташларда бит анда бик күп мәгънәле сүзләр язылган. Кеше аннан куркып түгел, тынычланып чыга. Мәсәлән, ташларда языла, үлем кемгә киләчәк, кайгырмагыз дип. Әгәр дә кемдә кем мәңге булса, берәр кеше дөньяда мәңге булса, Мөхәммәд пәйгамбәр мәңге булыр иде. Менә шундый тынычландыра психологик функциясе дә бар зиратларның. Ташларны менә шул укый белмәү сәбәплегенә безнең халыкта менә шундый хисләр туа. Әгәр дә ташларны карасак, һәр таш менә 20нчы гасырның 30нчы елларына хәтле 4 өлештән торган. Аның структурасы һәр ташта да бер үк. Беренче өлештә Алла Тәгалә мактау сүзләре язылган, яки Коръән аятлары язылган. Бу тынычландыра торган, Аллаһны мактый торган сүзләр. Икенче өлештә үлгән кешенең вафат еллары һәм исемнәре китерелгән. Өченче өлештә һәр вакыт дуга язылган. Алла Тәгалә ул шушы кешене гафу итсен иде, аңа рәхим кылсын иде дип. Һәм 4нче компонент ул өстәмә компонент дип әйтәбез. Анда инде шигырьләр, төрле хикмәтле сүзләр, шигъри юллар китерелгән. Менә шушы шигырьләр дә аның бик эчтәлекле һәм бай. Хәтта аны шуңа күрә менә тарихлар, филологлар җентекләп өйрәнергә тиеш. Анда бик күп кыйммәтле хәзинәләр ул. Безнең Шуңа да мирасыбыз анда. Әлеге урында кайгыдәләргә һәм зиратлардагы шулай үзенең тотуларга, юлларга килгәндә Ильяс хәзрәт, менә шуннан да ниндирәк тыелулар бар икән бүген. Бүген гомумән кешеләр зиратта нәрсәне дөрес эшли, нәрсәне дөрес эшләми икән. Әлбәттә, менә зират бит инде ул шундый урын, тәрбия шарасы булып без аны файдаланырга тиеш зиратны. Зиратка килгәчен зиярат кылганда кеше үзгәреп кайта торган булырга тиеш. Анда менә шундый очракларны күрергә була, килгәчтен әлбәттә кеше зиратта эшли, анда шардуганнарын буе, шул ук вакытта кабер ташларын тәртип сала һәм үзе белән алып килгән әйберләрне ул анда калдырып китә. Өйгә кайтырга ярамый дигән ырым бар. Но белмим, берәү дә машина белән килеп, машинасын анда калдырып китми. Ләкин дә менә ул анда шул күрәгенә хәллек, ниенә хәллек калдырып китә. Буяулар калдыралар. Бу тәртипсезлек. Анда махсус урыннары бар аны. Әлбәттә, зиратны чиста тотарга кирәк. Менә монда әдәбе турында без инде әйттек аның турында махсус китаплар да чыгып бара. Менә хәзерге уңайлыклары турында. Безнең менә шурук зиратка кайткан вакытыбызда, яңа бистәдәге, ул бит инде 26 гектар җирне тәшкил итә. Анда күмәләр инде һаман бара, ләкин дә ул уңайсызлыклары бар. Аны чистартырга да башкасы да. Һәм зиярат кыла торган кешенең шундый әсбапны, маршрутларны булдырырга кирәк. Ул булсын дин әһелләре. Менә без ул дин әһелләре буенча аерым инде эшләгән идек. Аннары соң булсын ул иҗат кешеләре буенча, артистлар буенча, башка шушындый кешеләрнең исемнәрен булдырып, шундый маршрутны булдырырга мөмкинчелек бар. Ул җиңеллек бирә. Кешене тегендә монда адаштырып йөртмәсен өчен дә шул вакытта хәзер яңа технология
технологияларны булдырганда да анда QR-код куйдырып инде ниләрне эшләргә була. Мәгълүмати яктан. Мәгълүмати яктан. Файдалы. Аннары соң менә анда 10-тән артык ишекләр бар. Шул ишекләргә исемнәрне бирергә була кешегә каян керергә җиңелрәк булсын өчен. Без инде үзебез Мехчылар урамыннан килгәндә без карыйбыз, анда шундый капка бар. Без аны дуга капкасы дип йөрибез икән, инде күп кеше шуннан кирип дуга кылып китә торган. Башка яктан да кемнәр якынрак күмелгән, шуларның исемнәрен бирергә була кешегә табырга бер ориентир ясар өчен. Шуның өчен дә әйтергә кирәк, хәзер инде ул үзгәрешләр бара, барбер кешедә уңай яклары бар. Дин әһелләре дә монага зур игътибар итә. Татарстан Диния назараты инде менә ничәмә еллар инде шулай ук өмәләр оештыра килеп анда чистартылар карыйлар. Хәзер дин әһелләрен менә шулай без борынгы инкыйлабка хәлек булган имамнарыбызның, мөдәррисләребезнең исемнәрен торгызырга тырышабыз, аларны булдырып, шулай ук бер шәкертләргә үрнәк булсын өчен дәресләрдә алып барабыз. Инде иншаалла бу әкренләп бара. Бигрәк тә менә Азат әфәнде әйткән сүзгә тагында шуны әйтәсе килә, күп кенә җирләрдә агачлар басып киткән. Әйе, кеше керергә курка. Ниндидер ырымнар бар, ниләр бар. Анда керсәң ниндидер үзгәрешләр булган икән, кешегә бер ише авырып киткән икән, һәм башка шушындый. Юк, андый ырымнарга бик ышанырга түгел. Әйе, ул бит исламда, әйе, нинди генә булмасын, Аллаһның рәхмәте безгә бирелгән икән. Син зиратка килгәндә тәһарәтле бул. Анда килә торган син форма, кыяфәтең туры килә торган булса, әлбәттә син ялангач керәсең икән, ул анда кабул ителмәс. Шул ук вакытка кергәч сәламын бирергә кирәк. Һәм башка ул зиратның тәртипләрен белгәндә бер нәрсәдән куркырга кирәкми. Монда программаны бәлки дәүләти яктан да мин бүтән нәрсәне дәүләткә генә бәйләмәс идем. Халык шушлай җәмәгать үзе дә оештырып шушы эшләрне башкара ала торган була. Әйе, анысында безнең үзебезнең үстәдә бу җаваплылык бар икән. Монда һәркемнең өлеше булырга тиеш әлеге юнәлештә. Менә әйтелде, сез чит илләрдә дә Али хәзрәт мисалларын китергән идегез. Менә татарларга якын һәм ниндирәк үзенчәлекләрне билгеләп үтәргә була икән шул ук мисалы. Һәм ниндирәк горыф-гадәтләрне шулай ук бездә башкалар белән тәңгәләштереп була. Татарларга якын булган горыф-гадәтләр ул инде Үзбекистанда әйтик булган гадәтләр шулай ук уртача әйтик шул гадәтләр һәм дә Казахстан җирләрендә дә шул ук инде. Аннары әйтик без Себерне алсак, салкын җирләрдә шулай ук Себердә татарлары шул ук гадәтләр. Аннары Азербайҗан турында әйткәндә Төркия илләрендә гомумән шул ук гадәтләр. Гомумән, ләкин кайбер аермалары бар инде. Гомумән әйткәндә бөтенесе Уртак яклары күп инде, димәк. Айдар әфәнде, менә ниндирәк проблемалы яклар бар, киләчәктә хәл итәргә, монда Ильяс хәзрәт күпмедер дәрәҗәдә әйтте инде, барысы да менә инде комплекслы рәвештә эшләргә тиеш дип, анда кемнәргәдер бәлки җаваплылыкны аудару да дөрес түгелдер бу очракта. Менә сез әлеге мәсьәләне өйрәнгән кеше буларак, һәрдаим инде сезне борчый бит инде әлеге мәсьәлә шулай ук. Нәрсәләрне киләчәктә хәл итсәк яхшырак булыр иде? Һәр эш инде өйрәнүдән башлана. Башта шул мәсьәләне өйрәнергә кирәк. Моны инде галимнәр эшли. Башта зиратны өйрәнеп чыгабыз, андагы борынгы кабер ташларын барлыйбыз. Алар җимерелгәнме, нинди халәттә алар, әгәр дә җимерелгән икән, аларны рәтләргә кирәк, реставрация ясарга кирәк. Әгәр дә авылга кирәк түгел икән бу ташлар, аны алып китеп, бәлки бер инде музей оештырырга да мөмкиндер. Менә безнең бит шул хәтле бай мирасыбыз. Россияны да алсак, менә безнең илдә фақат менә шу татарларда гына бик күп эпиграфик истәлекләр сакланган. Менә бу бит бик зур нәрсә, бу зур мирас. Татарларда гына шундый нәрсә бар. Һәм Кавказ халыкларында, Дагестанда гына бар. Шундый күләмдә. Ләкин татарларда да күбрәк ул. Күпмесе җимерелгән, ләкин менә мин исәпләвем буенча 20 меңгә җитә борынгы кабер ташларының саны. Менә 20 мең. Без инде якынча 5 меңен өйрәндек, әле 15 меңен өйрәнәсе бар. Һәм без һәрвакыт атаклы шәхеснең кабер ташын табабыз икән, шунда ук авыл администрациясенә әйтәбез. Менә бу шушы кешенеке, моны зинһар кадерләп саклагыз инде, ташын аудармагыз, рәтләп куегыз дип. Һәм безне тыңлыйлар, киләләр, поликарбонаттан да түбә шикелле әйберләр ясап куялар, хәтта кайбер растворлар белән аны сылыйлар инде, рәтләргә тырышалар. Азат әфәнде, менә бу татарларда зиратларны өйрәнүдә һәм зират кылуда сезнеңчә нәрсә таяну тасылырга тиеш? Беренчедән ул традиция бар, ул дәвам итә.
ләкин ничектер хәзерге вакытта мин күрәм, ул бетүгә таба бара. Киләсен икән шәһәрдәге зиратларга урыслар бик күп үләп килә. Родительский деннары бар һәм башка. Безнең татарлар нигәдер битараф. Гомумән яшь буын битараф. Яшь буынга бу мәсьәләне аңлатырга кирәк, онытмаска кирәк. Ул бәйли бер-берсен буыннарны бәйли торган гореф-гадәт, традициябыз. Шул әйбергә игътибар итәргә кирәк дип уйлыйм мин. Чыннан да шулай, Ильяс хәзрәт, сезнең дә фикерне ишетәсез иде. Әлбәттә, менә зираттан куркырга түгел. Аның үзеңнеке кебек кабул итәргә, чөнки якын кешең бар икән, анда син кунакка барган кебек барырга кирәк. Әле без менә бу тапшыру башланганда да, әйе, безнең һәрберебезнең шунда кайтачакбыз. Шул йортка кайтачакбыз. Бу тарихны тәрбия чарасы иттереп тә, безгә киләчәктә бергә менә бу юлдан барырга кирәк, шушы үзебезнең мирасыбызны сакларга кирәк. Шуннан да, үлгәннәрнең каберен белеп, аларның рухларына дуга ирештереп яшәсәк иде дигән теләктә сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.